Чувашстан Республикасында менә абитуриентлар 2017 елда эшли башладык. Менә шәхсән дә бөтен дөньяда да конгрессыннан хат килгәчтен, быел битендә абитуриентларның керүенә яңача караш һәм анда аның процедурасы быел башкачарак. Шуңа күрә инде мен шу Чувашстандагы Канаш, Комсомол районыннан, Урмай, Тукай авылларыннан, анасын Баттар районының Шыгырданның 2 мәктәбеннән, Татар Сыгытыннан, Кырбишегеннән, быел 11-не белүче балаларны һәм аларның кемнең фикере бар, Казанның югары укуларына барам дигән шушы 11-нче сыйныфның чыгарыр укучыларын алып килдек үзләрен Казанга. Ник? Алып килдек. Беренче аваздан, менә шушы эш белән эшләүче безнең хезмәткәрләребездән авызларыннан ишетергә, аның ничек эшләргә шушы процедураны бала бүгенгесе көнгә хәтле 1 майга кадәр үзенең фикерен кая укырга кирәк дигәнен ул аек белергә тиеш, һәм ул үзенең анкетасын һәм заявкасын һәм дә башка документларын ул әзерләргә тиеш. Шуңа күрә бүгенге көндә конгресста үтә консультация. Татарстан Республикасының айрым бер постановлениесе бар. Ләкин ул постановление Татарстандагы менә шушы ихтияҗ тудырган белгечлекләргә максатчан укырга кертү программасы. Программа о целевом обучении. Шулай ук шушы программага без подпрограмма буларак үзебезнең Татар конгрессының проектын кертеп җибәрдек. Максатчан укырга кертү о целевом обучении. Ләкин шуны аңларга кирәк. Беренчедән, менә бөтен дөнья Татар конгрессының бүгенге көндә Россия регионнарында 500-гә якын татар оешмасы бар. Һәм һәрбер татар оешмасына без Фәртәбдулчыз хат алдыгызмы бездән бу абитуриентлар буенча? Без һәрберсенә җибәрдек. Хәзер безгә менә 1 майга хәтле заявкалар килә башлады. Мен сезгә аны хәзер аерым тукталып аңлатырмын. Ул заявкалар ничек бирелә, нинди договорлар, ансына аерым регламенты буенча. Менә шушы 1 майга хәтле исемлекне туплаганнан соң, исемлек туплана, аның үзенең формасы бар. Анкетаны тутырган вакытта фамилия, отчество, дата рождения, сез кайдан икәнлеген белгечлеккә һәм иң мөһиме белгечлекнең шифры бар. Менә сез әгәр дә һәрберегез КФУга яисә башка югары йортларына кергән вакытта, специализацияны күрсәткән вакытта, институтны гына түгел, конкретный шифрын күрсәтергә тиешсез.